Ошо көндәрдә безнең итәксебез Яшьлек газетының баш мөхәррире Артур Хәсән Дәүләтбәков үзенең матур гомер байрамын алтын юбилеен билдәләтеп башланып китә беренче хат юлдары. Без яхшы белгез, оста оештырусы, абруйлы, талапсан һәм шул ук вакытта гадел итәксе кул астында эшләүбез менән горурланабыз. Артур Хәсән һезне туган көнегез менән ихлас күңелдән котлап, иң изге, иң якты, иң матур теләкләребезне юллайбыз. Көсле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт булыгыз. Товар таңдарыгыз тыныс, һаулыгыгыз ныклы, гомерегез бәхетле, гаиләгез, якындарыгыз имен булһын. Артабанда тормыш юлынан ышаныслы баруыгызды, профессиональ һәм шәхси максатларыгызның тормышка ашуын теләйбез. Таугагызда һәм гыйнварда, кышкы һуык бер көндә, ләкин һездән кешеләргә һәр сак йылы бөркелә. Изгелек ул ердә ятмай, булмай уны онытып, гомер буе яшәгез, шулай кешеләрне йылытып. Тормыш юлыгыз һәр вакыт балкып торһын, ягымлы шат булһын күңелегез. Озын гомер, бәхет, шатлык менән бер кайгыһыз үтһен гомерегез. Зур бәхеттәр юлдаш булһын һезгә, көнегезне шатлык биләһен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән яшьлектәр. Хөрмәтле Артур Хәсән улы, хезмәттәшләрегезнең ихлас теләгенә без дә кушылабыз. Имен-һау, бәхетле булыгыз, иҗади үрдәр һезгә. Яурынлы бөркеттәргә камап миңә, иңләр өсен зәңгәр күкте буйдан буйга. Язмыш кыналары шул бер көзле заттың, янгенә әле утта әле уйга. Ир егеттең яшен һамайдан, күрһәткән эшен һамайдан. Ак яурынлы бөркеттәргә камап миңә, йондык алып төшәрсен тауган ергә. Илештәрен үт хистәре итә белү, ят түгел олысын ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һамайдан, күрһәткән эшен һамайдан. Тавылларда улар сынгалар, авырлыктан шартлап һамайдан. Яурынлы бөркеттәргә камап миңә, курсаларга газиз халкын таугандарым. Авырһынын алып караларга манып, яныр өсен ниндәй гамәл кылгандарым. Ир егеттең яшен һамайдан, күрһәткән эшен һамайдан. Ир егеттең яшен һамайдан, күрһәткән эшен һамайдан. Тавылларда улар сынгалар, авырлыктан шартлап һамайдан. Тавылларда улар сынгалар, авырлыктан шартлап һамайдан.